Кешкене кызлар идик. Мәскәүгә, Наилә Мәскәүдә туып үскән булса да, мин Казаннан килдем Мәскәүгә һәм Хыял ансамблендә без үзебезнең иҗат тормышыбызны сәхнәдә башладык Сәйер абый җитәкчелегендә. Бик зур рәхмәт сезгә, Сәйер абый. Наилә, хәзер без тагын да бер бик талантлы кешене сәхнәгә чакырабыз. Сез Сәйер абыйның җырларын гына ишетеп белмисез. Сез Аның бик матур инструменталь композицияларында, инструменталь музыкасын ишеткәнегез бар. Шул инструменталь музыканы матур иттереп бизәгән кеше, аранжировкалар ясаган кеше, күп кенә халыкара конкурслар лауреаты, бик талантлы музыкант, флейта, домино остасы Талгат Хасенов! Талгат Хасенов.